Бүген айрым бер концерт иртәсе буларак, матур котлау хатлары хөрмәтле якташыбыз, Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Ардисланов Ринат Яхьевичка багышланыр. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылай. Беренчеләрдән булып, аны бу гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Мәвлегел Хусаиновна, Яңа Кулатка авылыннан энесе Рамил, тормыш иптәше Гөлфия балалары белән, дуслары Гөлсем, Наил Тимушевлар, Сызрань шәһәреннән Зөһрә Хусаиновна гаиләләре белән котлыйлар. Тормышта ылы диңгезгә чыкканда ышанычлы кораб сайлый белүе иң мөһимедер. Шөкер, мин үземә чыннан да иң ышанычлы кеше сайлый алганмын. 2 баламның алтын әтиләре, оныкларымның кадерле, яраткан бабалары, барча туганнарыбыз өчен иң киң күңелле, иң кардәш җанлы кешем ул синерем. Мин көз айларын аеруча яратам. Чөнки нәкъ октябрь айы миңа сине бүләк иткән. Көз айлары сыман синең күңелең дә матур сыйфатларга бай. Кадерле, узак еллар безгә бергә яшәргә насыйп булсын. Мин сине бик нык яратам һәм хөрмәт итәм. Әле кичә генә кебек иде. Егет һәм кыз булып йөргәннәр. Нәкъ 35 ел элек тормыш башлап, уртак уябызны үргәннәр. Әле генә 2 улыбызның нәни, матур, елак чаклары. Гомерләрнең төрле көне була. Кара вакытлары, аклары. Тормышыбыз алга барсын диеп, тау күчерә алтын кулларын. Ничә мең чакрымга сузылгандыр гаиләң өчен үткән юлларын. Таләпчән син, ләкин киң күңелле, кешеләргә ярдәм итәсең. Кирәк чакта туганнарыңа да бик тиз генә барып җитәсең. Улларым дип барсын эшлисең син. Оныгым дип үлеп китәсең. Мохтаҗларга син битараф түгел, өлкәннәрне хөрмәт итәсең. Яратасың өйдә өстәлләрнең тәм-том белән тулыктыруын, кунакларның табын артларында кызык-мызык гапләр корылын. Уен көлке тормыш девизыңа яшәү рәвешенә әйләнгән. Син шат булсаң, мин дә бәхетлемен, чөнки чәчләр чәчкә бәйләнгән. Матурлыкка гашык кеше үзең, тирә-ягың гөлгә күмелсен. Кырыс кебек кайчан тыелсаң да каты бәгырьләрдән түгелсең. Тәбрик итим әле Ринатымны, котлы булсын гомер бәйрәме. Кабул итче сиңа багышланган шушы матур шигырь бәйләмен. Әле тагын бик узак еллар насыйп булсын парлап яшәргә. Картлык көне бездә бер-беребезгә бары хөрмәт белән дәшәргә. Син башлаган эшне балаларың, оныкларың дәвам итсеннәр. Хәл белергә килгәч киңәш сорап, сиңа рәхмәт әйтеп китсеннәр. Мин бәхетле Ринат синең белән, шушы көнгә килеп җиткәнгә. Нык җилкәңә синең ышыкланып, матур тормыш юлы үткәнгә. Элешемә тигән көмешем син. Син булганга мин бик рәхмәтле. Бер-береңә терәк булып, ашыкмыйча көтеп ала белик рәхәтне. Кадерле Ринат Яхьевич, якын кешеләрегезнең матур шигъри юлларын шундый ук күркәм җыр дәвам итәр. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйбыз. Nazlı sözlerinden akıllımdan yazama күрәмесең. Ярсу йөрәгемне, тормыш юлларымны, бар дөньямны нурга күмәсең. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, Güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Dünya матур ямеле, син булганга җаным, сине генә өзелеп сөйгәнгә. Моңлы җырлы язым, син бит йөрәк назым, сине генә тиңлим гөлләргә. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, Güzelim матурым,
язмыш бүләген. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, Güzelim matturım, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләген. Син булганга гына, син бит миңа бик тә кадерлем. Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең, яшик мәңге җуймый кадерне. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, güzelim matturım, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләген. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, güzelim matturım, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләген. güzelim matturım, Көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләген. Бу дөньяда иң йомшак күңелле, безнең өчен үлеп яшәгән сөекле әткәебез, яраткан бабакаебыз Ринат Яхьевич Ардислановны бүген без балалары Түбән Кама шәһәреннән зур хөрмәт белән улы Илдар, хатыны Эльвира, оныклары Амир һәм Карим, улы Илдус, хатыны Римма, балалары Алина һәм Илсаф чын йөрәктән ургылып чыккан изге теләкләр белән котлыйсыбыз килә. Кыз балалар өчен күбрәге әни, ир балалар өчен әти кирәк диләр. Бу сүзләрне хак дип әйтер идек. Әтиебез безнең гомере буе иң кирәк, иң якын һәм иң яраткан кешебез булды. Бала чактан ук ул эшкә өйрәтеп, безне кеше итәргә тырышты. Бер кайчан да әткәйнең урышып, начар сүзләр әйтеп безне акылга тартканы булмады. Киресенчә, ул бик тыныч, таләпчән, ләкин гадел булды. Безнең өчен гомер буе тырышты. Бүген дә әле ул без дип янып яши. Сөекле кешебез, әткәебез. Безгә бала чакта да, хәзер дә әле күп дусларыбыз көнләшә. Чөнки дөрестән дә синең сыман зур хәрефтән әтиләр сирәк очрый. Теләгебез бәйрәмеңдә сау-сәламәт, иманлы булып, әниебез белән алтын һәм бриллиант туйларыгызга кадәр барып җитегез. Ә без яшьрак кунакка кайтып, сезнең янәшәдә булырга тырышырбыз. Бүген без әтиебезнең бәйрәменә җыелдык. Бар туганнар җыйналышкач, әнә ничек күп булдык. Әтиебез, син бит безгә һәр вакыт үрнәк булдың. Тормышта уңай якка юнәлеш биреп тордың. Синең алтын кулларыңның җылысына яшәдек. Пыскып кына ятмадык без, дөрләп яндык, яшнәдек. Ике улыгызга да сез ныклы белем бирдегез. Безнең киләчәгебезне якты итеп күрдегез. Бүген әти туган көне. Котлы булсын бәйрәмең. Чын күңелдән бүләк итәм шушы шигырь бәйләмен. Иң кирәге сәламәтлек, саулыктан айырмасын. Парлы канатларыгыздан Ходаем кайырмасын. Әти, әле озак яшә, булып безгә зур терәк. Барысы өчен рәхмәт сиңа. Син безгә һәр чак кирәк. Кадерле Ринат абый, бала оныкларыгызның изге теләкләрен матур җырга тереп сәлам итеп очрабыз. Ерак Түбән Кама шәһәреннән музыкаль күчтәнәч кабул итегез. Яхшылыкны синең үлчәрлек, синнән күчкән
Морау төшкән диеп үпкәләмәле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Ринат Яхьевич Ардислановны матур туган көне белән безнең тапшыру аркылы Түбән Кама шәһәрендә гомер кичерүче туганнары Саидова Надия Хусаиновна, балалары Динә, Альбина, кияүләре Илназ, Әлфис, оныклары Самат, Тимур, Асель, кодагые Розалия, кодагысы Роза, кодасы Флорда ихластан котлыйсылары килә. Туганнар дөрестән дә төрле була. Менә без дә туган якларга җыенгач килешеп куябыз. Бер уйласак, бер туган сеңелебезгә, мәвлегелгә җыенгандай булабыз. Башкача уйлап куйсак, безне анда кияү түгел, үзебезнең бер туган эне абыебыз шикелле булган Ринатыбыз каршылый. Шулай булып чыкты инде ул. Без барыбызда каян гына килсәк тә аларда туктыйбыз. Килешеп аларның йортларын привалочный пункт дибез. Ринат бер генә дә авырсынмый, киресенчә, ул рәхәтләнеп кунак итә безне. Мунчасын да чаба, итен дә куырып ала. Бер генә дә чырае да сытылмый, күңеле дә төшми аның. Кунакчыл, олы жанлы булганы өчен без аны яратабыз да. Сүзләре бездә килә аның белән. Шундый булып кал кадерлебез алдада. Безнең мәвлегелебезгә нык бәхет биргән Раббыбыз. Ул бәхет ышанычлы ир, син Ринатыбыз. Алдада тигез генә, матур гына гомер кичерегез. Без сезне нык яратабыз. Ринатыбыз, синең сыман ир кешенең иң өлгергән чагы. Бу вакытта төрле яктан гырли гаилә ушагы. Ак-караны айырырга инде күптән өйрәнгән. Уллар үсеп буйга җиткән, алар инде өйләнгән. Хатын белән аңлашмаган серләр инде калмаган. Хатын ирне, ир хатынны ярты сүздән аңлаган. Йорт җитешкән, матди хәлең инде җайга салынган. Машина күптән җилдерә, бар җиһазлар алынган. Олыларны хөрмәтләргә, кешеләрне көйләргә, оныклар шаугыр киләләр шөкер Алла өйләрдә. Барысы да өлгергән дип әйтүе генә җиңел. Түзеп тора аламыни безнең Ринатның күңел. Тормыш әле дәвам итә, тик сәламәтлек кирәк. Бер урында сабыр гына ничек торсын ул йөрәк. Язсын һәр чак бер-береңә хөрмәт белән дәшәргә, яратып һәм яратылып яшәргә дә яшәргә. Шундый оптимистик нотада Түбән Камадан туганнарыгыз котлау хатын төгәлли, хөрмәтле Ринат абый. Без дә аларга кушылабыз һәм матур җыр тыңларга чакырабыз.
bahar mizgilining qadrini bilib yashayib ko'ngildagisini aytmaysan men aniq bayon biling sen menga narsa tilaysan men senga shuni tilayman ko'ngildagisini aytmaysan men aniq bayon biling sen menga narsa tilaysan men senga shuni tilayman Dostlarım, ben sizge to'g'ri muhabbat tilayman. Shu qadar matur dunyoni shu bilan tamsizlami bergan shoxlar bik matur bik yo'qdan dayam sizlanmi ko'ngildagisini aytmaysan men aniq bayon biling sen menga narsa tilaysan men senga shuni tilayman ko'ngildagisini aytmaysan men aniq bayon biling sen menga narsa tilaysan men senga shuni tilayman sen menga narsa tilaysan men senga shuni tilayman men senga shuni tilayman Ардисланов Ринат Яхивич хөрмәтенә тагын бер җылы котлау хатын. Кодалары Рамазановлар гаиләсе. Наҗия Абдрәуфовна, Наил Адельшевич, уллары Рөстәм гаиләсе белән язганнар. Безнең кода шикелле кешене көндезен шәмнәр кабызып эзләсәгез дә ант әгәр таба алмассыз. Ул бик киң күңелле, улы йөрәкле ир-ат. Балаларына гына карагыз. Шөкер, киявебезне дә ул үзе шикелле тәрбияләгән. Моның өчен аерым рәхмәт аңа. Кода белән күрешкәч ничектер тормышта дәрт арта, яңадан яшисе килеп китә. Ул гомердә дә уфтанмый, зарланмый, ардым дигән сүзне әйтми. Барысы да пустяк ди ул. Иң мөһиме саулык кына булсын ди. Менә шуны кода сиңа телибез дә. Саулыгың тимер булсын, бәхетең олы тау тулсын, ә бөтен мәсьәләләр пустяк булсын. Хатының гел яныңда булып бәхет истәсен, ә балавыныклар гел сөендерсен безне. Шуннан кадерлерәк ни бар инде ул. Гүзәл булган туган көнең, котлык бүген коданың. Әле һаман егетләр күк, тик торганы юганың. Кодагый белән бергәләп тигез гомер итәләр. Тормыш йөген тарта-тарта шушы көнгә җитәләр. Биргән Ходай бүләк итеп, баһадирда ике егет. Кызлар гына түгел инде, тормылар бердә җебеп. Дөнья булгач яшәүләрнең була төрле чаклары. Кара көннәре дә була, булып тора аклары. Ялгышлардан гыйбрәт алып, дөрес юлга басасын, алга таба барган сайын яңа дөнья ачасын. Җитте менә гомереңнең шундый бер рәхәт чагы. Уллар, киленнәр, ыныклар, гырли гаилә учагы. Парлап намазга басыгыз, барсына үрнәк булып, төп нигездә тормышыгыз бәхеттән торсын тулып. Киленнәрне кызыгыз сыман хөрмәт итәсез зурлап, алар өчен җан салдыгыз, чын күңелдән матурлап. Сез яшьләрдән тәҗрибәле, яшисез һәр чак аңлап, сезнең киңәшләрне тыңлап, алар да торсын санлап. Ыныкларның тавышыннан шаугыр килсен йортыгыз, кайгы-хәсрәт борчымасын, якты янсын утыгыз. Өеңдә тынычлык булса, сәламәт булсаң, рәхәт. Хөрмәтләп яшәгән өчен бездән сезгә зур рәхмәт. Кадерле Ринат Яхивич, бүген якыннарыгызның бар теләкләрен барлап, сезне бәхетле кешеләр саныннан дип уйлыйбыз. Күзләр тимәсен, бәйрәмегез мөбарәк булсын. Якын күреп
Көп жиылған сезін достар, достарсыз яшәп булмый бу дөньяда. Тормыш матур була, ул дуслар булса, якын туганнар гел яныңда булса. Туган тумашалар, кыдашалар, уйнап көлеп, жырлап биеп күңел ашалар. Туган тумашалар, кыдашалар, уйнап көлеп, жырлап биеп күңел ашалар. Матур теләкләр сезгә һәммә бездән, кыдаша күрше күләннән. Балансын әйдә әше шәрәпләр, кияү киленне сөеп үткәндә. Туган тумашалар, кыдашалар, уйнап көлеп, жырлап биеп күңел ашалар. Туган тумашалар, кыдашалар, уйнап көлеп, жырлап биеп күңел ашалар. Ятларны жаныга кертми гел үрегез, гомер кәйләренең парлы сәйләнен. Бәхеткә сөенеп үтсен һәр көнегез, кайгы хәсрәтләр үтсен әйләнеп. Туган тумашалар, кыдашалар, уйнап көлеп, жырлап биеп күңел ашалар. Туган тумашалар, кыдашалар, уйнап көлеп, жырлап биеп күңел ашалар. Уйнап көлеп, жырлап биеп күңел ашалар. Уйнап көлеп, жырлап биеп күңел ашалар. Туган тумашалар, кыдашалар, уйнап көлеп, жырлап биеп күңел ашалар.